Bugün edebiyat beylemi, lakin edebiyat falan bitmesin, bugün matematikler beylemi de. Çünkü bunda oturan halktan işten biri matematikler. Lakin bugün edebiyat beylemi, bugün cevdet beylemi, bugün şiiriyet beylemi, bugün biz cevdetli zorluyuz. Teknik fanlar doktorunun şagir olup kötüyor, her halde bilmiyorum işken yok. Belki vardır koyamsalar, tiyaka. Dünyalarda taptım savaş, taptım mun. Canıkay canım, kurşırga indi Ялканы нашындай мындай кіші келе екен, мына шолтый матур күніне бақшаларынан. Демек, дұрыстан да бір-бірімізден салғанбамыз, һәм мына былай жиылышып бұл бит теге аккорд керек. Ноталарының барын да білеміз. Әмма аны ничек иттереп төзү, һәм аны ничек иттереп бергә җыеп кую, һәм аның менә хор җырлап торганда күрдек. Әгәр ул булмаса, без каян күрәдек ул аккордны? Но со временем я еще больше чувствую и родство, и красоту чувашского языка, певучесть чувашского языка, естественно, наряду со своим родным татарским. Юрий Семендер мне позвонил и говорит: Джамбет, мы друг друга, ну так уж получается, мы не знали, так не виделись, но вот увиделись. Он сам перевел книги, то есть стихи на чувашский, сам издал и в 50 экземплярах Вахаталяна привез в Казань. Әгәр дә бүгенге көндә, бүгенге милләткә килгән офат вакытында үзе исән, имин, сау, сәламәт саклап кала ала торган кеше бар икән, ул аны фақат иҗат кына саклап кала. Менә карыйм, бүгенге башкача яшәп калу чарасы булмаганга күрә, ул инде туктаусыз иҗат итә. Һәм татар телендә, һәм рус телендә, һәм чуаш телендә, мөмкинлеге булса, бәлки башка телләргә дә тәрҗемә иткән булыр иде. Бәрәкәт иңеп күкләрдән яралган җил су инсан, һәр тибрәнү, һәр талпыну бәйләнгән хәтер җепкә. Хәтер йомгак, чылгап килә үткәнне киләчәккә. Хәтер яшәде күкләрне, җир хәтер күчәрендә, кеше булып яши кеше, хәтер яшәсә генә. Безнең татар халкыбызга, безнең татар иҗатыбызга ул күпме истәлек истәде. Һәм инде аңар алдагы елларда да бездән зур уңышлар. Бергә булыйк, Җәүдәт абый, сәламәт бул. Тагын да шул опыттан чыгып, тагын да матур шигырьләр язарга ясасын, фәннәр буенча тагын да зур уңышларга ирешсен иде.